20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы. Студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше, хәзер булачак темалар турында. Татарстанда бірінші тапқыр олыларға үзләрінің кәүсә күзәнәкләрін күшіріп отырттылар. Сүйек миенең күзәнәкләре алына. Ул процесс ұзақ бара. Әлеге процесс ничек башкарыла һәм соңыннан излегүләр күзәтелмиме? Табиблар белән Шулпан Касыймов аралашты. Узган елга йомгак һәм киләчәккә бурычлар. Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин парламент эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. Вы за кого меня принимаете, чтобы я назвал своего преемника сегодня? Не буду называть. Матбугат конференциясында Фәйрүзә Мәҗитова булды. Татарстанның сәнәгать оешмаларында кадрларга ихтыяҗ арткан. Монда 12 меңләп вакансия тәкъдим итәргә әзерләр. Иң кирәкле вакансиялар алар төзелеш тармагында, машиностроение тармагында, бюджет арасында ул сәламәтлек һәм образование тармагында. Республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы киләчәккә нинди максатлар билгеләде. Бу хакта тулырак Инзилә Хөсәйнова. РКБда беренче тапкыр 2 кешегә үзләренең кәүсә күзәнәкләрен күчереп утырттылар. Бу сөяк җилегендәге яман шишне дәвалау өчен эшләнә. Әлеге ысул нәтиҗәсендә кешеләр тулысынча тернәкләнә ала диләр. Элек аутотрансплантация ясатыр өчен Мәскәү, Санкт-Петербург, Самара, Ижау һәм Киров шәһәрләренә барырга туры килгән. Хәзер кирәкле җиһазлар кайтартып, табиблар тиешле тәҗрибә туплагач, аны үзебездә дә ясый башладылар. Татарстанда миелома диагнозы куелган 500-дан артык кеше исәпләнә. Күзәнәкләрне ничек күчереп утырталар һәм пациентлар үзләрен ничек хис итә, Шулпан Касыймов күреп кайтты. Менә 22 көнне килгән монда кеш белән. Менә бүген 19 көн. Процедура нормально булды. Менә бүген кайтырга җигән Аллага шөкер. Расил Хафизов өенә кайтасы булгач ышынып йөри. Ниһаять үземне яхшы хис итәм ди. Аңа 56 яшь, Арчадан 2022 елда аркасына тимер төшеп сызлана башлаган. Үтәрәле дип йөрсә дә, авыртуларга түзә алмый башлагач, табибка күренүдән башка чарасы калмый. Миелома, ягъни сөяк җилегендә яман шиш диагнозы куйганнар. РКБ табиблары аңа үзенең кәүсә күзәнәкләрен күчереп утыртырга тәкъдим итә. 29 декабрь көнне бу эшне башкарып чыгалар. Үземне врач Анадолу, предлагаете трансплантацию ясатмыйсыңмы дип. Ул әйтә нәрсә була? Аңа күрсәтте дә, мәйтәм барам, ясатам дидем мин, каршы килмәдем сразу. Мәйтәм уже икенче дөньяга. Әмит ишинде, әмит итә. Алай бирсә. Нормально булыр. Һаман теге авыртып бергесе килми. Түбән Камадан 50 яшьлек Резида Антиповага да шулык диагнозны куйганнар. Үзе медицина хезмәткәре булса да, башта бу авыруы турында белмәгән. Суыткыч кына күчергән идем ди. Шуннан аркасы сызлый башлаган. Бик күп табибларга күренгән, дәваланган, әмма файдасы булмады ди. Онкология хастаханәсе табиблары тикшерүеннән соң гына дөрес диагноз куйганнар. РКБда аңа да кәүсә күзәнәкләрен күчереп утыртырга чакыралар. Ул каршы килми. Миңа Самарага башта әйттеләр барарга. Самарда ясыйлар, Кировта, Санкт-Петербургта. Көттем, алмадылар анда. Аннары врачлар әйттеләр, монда Казанда ачыла. Киләсезме безгә? Бу, конечно, үзебез Казан инде безнеке инде Татарстан. Монда килдем. Операциягә яптым. Пациентка үзенең кәүсә күзәнәкләрен күчереп утырту 2 этапта башкарыла. Башта аңа җиңелчә химия биреп, үлгән күзәнәкләрен юк итәләр. Соңыннан кеше тернәкләнергә тиеш. Организмы 1 килограмм авырлыкка 5 миллион күзәнәк эшләп чыгарганны көтәләр. Аннары ул сепарат дип аталган махсус җиһаз ярдәмендә аерып алына. Әлеге аппарат узган елның октябрендә кайтарылган. Сүйек миенең күзәнәкләре алына. Ул процесс ұзақ бара. 5-6 сәгать эчендә аның каны перерабатываться ителә и аппарат, сепаратор дип атала инде ул үзенә кирәкле шушы без әйткән клеткаларны җыя. Шуннан соң ул күзәнәкләр сакланалар. Алар бик түбән температурада сыек азот эчендә сакланалар. 4-5 айдан авыруына операциягә чакыралар. Делается высокодозная уже химиотерапия, которая уничтожает все клетки абсолютно в костном мозге. Бу юлы химиотерапияны күбрәк микъдарда бирәбез. Бу сөяк җилегендәге барлык күзәнәкләр дә үлеп бетсен өчен кирәк. Икенче көнне алар урынына үзенең катырылганын җибетеп салабыз. Шулай итеп организмын тулысынча яңартабыз. Бу онкологиядан дәвалауның бер усулы. Плохие клетки, раковые клетки.
Табиблар әлеге диагноз олырак кешеләрдә ачыкланады. Аларны дәвалаганда барлык хроник авыруларын исәпкә алып эш итәләр. Кайберләре химия терапиясын күтәрә алмаска мөмкин. Кеше күзәнәкләрен күчереп утыртырга ярамый. Организмның аларны кабул итмәве бар. Шуңа үзләренекен салалар. Операция вакытында барлык белгеч табиблары катнаша. Кешенең хроник авырулары кузгалганда тиешле ярдәм күрсәтү өчен кирәк. Шуңа аутотрансплантация РКБда үткәрелә дә инде. Пациентлар 3 атнадан соң өйләренә кайтарыла. 3 айдан соң тикшерүне үтәргә килергә тиешләр. Республикада миелома диагнозы куелган 500-дан артык кеше исәпләнә. Быел кәүсә күзәнәкләрен 10 кешегә күчереп утыртырга планлаштыралар. Шулпан Касымова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Халыкның иммунитеты түбән булу сәбәпле республикада кызамык һәм бумаю телкытора Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина әтиәниләрне прививкадан баш тартмаска өндәде. 2023 елда бумай үтәленең 1782 очрагы теркәлгән. Бу күп еллык күрсәткечләрдән 10 тапкырга артыграк. 2022 елда нибары 13 кеше авырган була. Кызамык белән дә шул хәл. 2022 елда бер очрак узган ел 146. Ел башыннан тагына 5 кешедә кызамык ачыклана, тагын 2 очракны әле тикшерәләр. Марина Потяшина авыручыларның 3тән беренә аеруча 5 яшькә кадәрге сабыйларга авыруның җитди зыяны турында да әйтте. Кеше сукырайырга, энцефалит, менингит белән ширләп китәргә мөмкин. Когда мы регистрируем случай кори, что сейчас важно? Кызамык очракларын ачыклаганда без ул кеше белән аралашкан һәркемгә вакцина ясыйбыз. Прививкадан баш тартырга ярамый, чөнки авыру сезгә дә күчәчәк. Ул дөньядагы иң йогышлы чир. Кызамыктан балаларга вакцина 1-6 яшьтә ясала. 18-дән 55 яшькәчә өлкәннәргә дә прививка ясыйбыз. Сезгә аны кадаган булганнармы белешегез. Әгәр йортыгызда яшәүче чит ил гражданина мигрантта кызамык була икән, ул авыру сезгә дә ягачак. Республикада бер тәүлектә 2 куркыныч янгын килеп чыга. Аның берсе Лениногорск районы Дурасау авылында. Анда шәхси йорт янган. Ут эчендә калып 64 яшьлек ир-ат һәлак була. Ул тәмәке тарткач төпчеген сүндермәгән булырга мөмкин. Казанда исә төнне чыккан янгында Зур Кылки бистәсендә хатын-кыз һәм яшүсмер зыян күрә. Монда 2 катлы бүрәнә йорт яна. Янгынны сүндерүчеләр 61 яшьлек ханым белән 16 яшьлек баланы коткарган. Алар төтен исе белән агуланган була. Хәзер яшүсмер ДРКБда хатын-кыз хастаханәдә ята. Янгынның сәбәбе билгеле түгел. Гыйнварның 12 көнендә республикада 102 тапкыр янгын чыккан, 7 кеше һәлак була. Шуларның берсе Ширмешән районындагы бала. Янгыннарның күпчелеге торак йортларда чыга. Халык мич якканда куркынычсызлык таләпләрен үтәми, саксызлык күрсәтә, электр җиһазларыннан дөрес файдаланмый. Татарстанда бүген иртән ачылган федераль трассаларны көндез кабат ябарга туры килде. Кайбер участокларда йөк машиналары һәм автобуслар хәрәкәте шикләнгән иде. Узган төндә һәм көннең беренче яртысында көчле буран чыгу сәбәпле трассаларда күз күрүме начарланды. Аеруча Бөгелмә белән Баулы якларында бүген күпчелек шәһәр районнарда кар чистарту белән мәшгуль иделәр. Буадан махсус урыннарга илтеп ияләр. Казанда гыйнвар аенда гына 95 000 тонна кар чыгарылган. Берничә көн эчендә айлык норманың 3тән 1 яуган. Кар эритү станцияләре өчен шәһәр җитәкчелеге дә карады. Кыш башланганнан соң аларга инде 386 тонна кар бушатканнар. Бывает, что 4-кратная перегрузка идет по снегу. Кар нормадан 4 тапкырга артык китереләм. Кай вакыт эритеп тә өлгермиләр. Ләкин бүгенгә хәл тотрыклы. Халыктан килгән зарларны һәрдаим күзәтеп барабыз һәм проблеманы хәл итәргә тырышабыз. Бу нигездә бистәдәге урамнар һәм җәяүлеләр йөри торган юллар. Синоптиклар фаразы буенча быел кыш бик карлы булачак. Узган ел февраль ахырына 160 мм явым-төшем теркәлсә, быел гыйнвар башына ук шуның кадәр яуган. Көнбатыштан килүче циклон нәтиҗәсендә республикада алдагы көннәрдә дә буран булачак. Бүген җилнең тизлеге урыны белән 20 метрга җитте. Күз күреме 1 километрдан да азрак, юл буйларында кар көртләре. Шул ук вакытта көньяк-көнчыгыш районнарда температура кискен төшәчәк. Урыны белән минус 28 градус була. Узган ел Татарстанда балалар катнашында 438 юл һәлакәте теркәлә, аларның күбесе пассажир булган. 17 бала үлә, 400дән артыгы төрле җәрәхәтләр алган. Бу хакта республика күләмендә әти-әниләр өчен онлайн форматта уздырылган җыелышта сөйләделәр. Җәяүле балалар катнашында 200гә якын һәлакәт була, 5 кеше үлә. Күп очракта фаҗигаләрдә ата-ана гаепле диләр ЮХИД идарәсендә. Алар юл кагыйдәләрен үтәми, каршы якка чыга, балаларны махсус креслосыз йөртә. ЮХИД идарәсе башлыгы урынбасары иминлек кагыйдәләрен үтәү кирәклеген тагын бер кат искәртте. Дети, подростки стали использовать
Яшүсмерләр законсыз рәвештә мотоциклларда йөри, һәлакәтләргә очрыйлар. Узган ел май айында Әлмәт районында 4 кеше 2 мотоциклда күрше авылга китә. Кайтканда автомобиль белән бәрелешәләр, 15 яшьлек кыз үлә. 3 яшүсмер төрле җәрәхәтләр ала. 2 яшүсмернең дә юл йөрү таныклыгы булмаган, әти-әниләре транспортка утырырга рөхсәт биргән. Татарстан рәисе бүген хөкүмәт йортында Россиянең спорт министры белән очрашты. Олег Матыцин Казанга тармак министрлыгының узган елгы эшчәнлегенә багышланган коллегиясендә катнашырга килде. Рөстәм Миннеханов, вице-премьер Лейла Фазлыева һәм Татарстан спорт министры Владимир Леонов белән спорт инфраструктурасын үстерү, халыкара мультиспорт турниры киләчәк уеннарын Казанда үткәрү турында сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, БРИКС илләренең спорт уеннары бездә җәен июньдә узачак. Киләчәк уеннары бөтен дөньяга Россиянең технологияләр буенча һәм спорт тармакларындагы бәйсезлеген күрсәтәчәк. Бүген бу хакта ярышны оештыру комитеты утырышында вице-премьер Дмитрий Чернышенко белдерде. Утырышта Казаннан Рөстәм Миннеханов белән Олег Матыцин онлайн катнаштылар. Уеннар 21 февральдән 3 мартка кадәр башкаланың 10 объектында узачак. Казан Экспо күргәзмәләр үзәге, IT-парк, Иннополис. Уеннарга билет сатыла башлаган инде. Спортчыларны сайлап алу тәмамланып килә. 100 илдән җыелган 200 команда вәкиле 21 фиджитал юнәлештә көчне ашачак. Хәзер уеннарның кагыйдәләре төзелә, аларны оештыру өчен кирәк булган әсбаплар да туплана. Чарага республиканың барлык хезмәтләре дә әзер. Татарстан тарихта беренче тапкыр узачак бу төр ярышны югары дәрәҗәдә оештырыр өчен бар көчен куячак, диде Рөстәм Миннеханов. Бүген уеннарның спорт программасында расладылар. Рөстәм Миннеханов Татарстан халкын Россия кубогы өчен чаңгы ярышларын карарга чакырды. Бу хакта ул үзенең Telegram каналында язган. Дуслар, Татарстан бу көннәрдә илнең чаңгы үзәгенә әйләнә. Салкыннан курыкмагыз, юлларда иң яхшы чаңгычыларны күрергә килегез. Ярыш Тынычлык бистәсендәге чаңгы биатлон комплексында бара. Тамашачылар өчен иртән Казанның үзәк стадионыннан көн дәвамында Тынычлык бистәсендәге 129-нчы мәктәп каршыннан автобус йөри. Россия кубогының 5-нче этабы Казанда 10-нчы гыйнвар көнне башланды. Турнирга 200 чаңгычы килде. Татарстан завод предприятиеләренә эшче куллар җитмәе. Бу аеруча машина төзелеше, технологияләр, авыл һәм урман хуҗалыкларына кагыла. Ә менә юристлар, икътисадчылар кирәгеннән бермә-бер артык кадрлар мәсьәләсе һәм аларны хәл итү юллары турында бүген республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының йомгаклау коллегиясе утырышында сөйләштеләр. Ел дәвамында мәшгульлек үзәкләренә 31 мең кеше мөрәҗәгать иткән, бер эшсез кешегә хәзер 12 вакансия туры килә. Бу эшсезлекнең бик түбән күрсәткече. Әлегә һәм бу тармактагы башка мәсьәләләр турында Инзилә Хөсәйнова. Шушы клатчны эшләр өчен 2 көн вакыт китә. Чигүнә бер көн, җыюна яңадан бер көн. Балташтан Гөлсем Зарипова Казанның технология һәм дизайн көллиятын тәмамлагач үз эшен башлый. Социаль килешү нигезендә дәүләттән акчалата ярдәм ала. Хәзер күннән сумкалар, акча янчаклары тегә. Узган ел 300 меңнән артык табыш алган. Шушы эшне башлап җибәрү үзеңә генә авыр, әлбәттә. Менә мин соцконтракт буенча миңа мөмкинлек бирделәр. Акчагата 150 мең ярдәм булды инде. Мин оборудование алдым. Узган ел республикада 5 меңнән артык социаль контракт төзелгән, эшмәкәрләр 11 мең кешене җәлеп итә. Шуларның 82% керемен арттырган. Ютазы, Яңа Шишмә, Лениногорск, Менделеевск районнары актив эшли. Кешеләр субсидия алып үз эшләрен ачалар, кемдер ателье ача, машина ремонтлау оешмаларны ача, һәм инде кондитер оешмаларын, һәм үзенең гаиләнең керемен генә түгел, яңа эш урыннарын туплап, кешеләрне шул эш урыннарына алып, аларның керемнәрен дә арттыралар. Республика буенча халыкның уртача хезмәт хакы 18%-ка күтәрелгән, хәзер ул 59 мең сум тәшкил итә. Татарстанда узган ел эшсезлек дәрәҗәсе иң түбән күрсәткечкә төшә. Эшсезлек саны иң ким тарихта да, ул безнең республикабызда гына түгел, бөтен Россия буенча 1%-тан да кимрәк, һәм шул ук вакытта без бүген һәр эшсез кешегә 12 төрле вакансия кабул итә алабыз. Иң кирәкле вакансиялар алар төзелеш тармагында, машиностроение тармагында, бюджет арасында ул сәламәтлек һәм образование тармагында. Утырышта Дәүләт Думасының хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре буенча комитеты рәисе Ярослав Нилов белән Россия хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры урынбасары Андрей Пудов катнашты. Федераль депутат безнең төбәктәге вәзгыять белән яхшы таныш булуын, мондагы мәшгульлек үзәкләре һәм тернәкләндерү оешмаларын шәхсән килеп күргәнлеген белдерде. Появился дефицит отдельных
Кадрларга кытлык барлыкка килгәч, эшсезлек дәрәҗәсе кинәт кимеде. Бу яхшы күрсәткеч. Хәзер безгә нинди өлкәләрдә эшче куллар кирәклеген ачыкларга, хезмәт базарын тотрыклы итәргә кирәк. Кадрлар кытлыгы республиканың сәнәгать оешмаларында кискен тора. Бу мәсьәләгә бүген үз чыгышында беренче вице-премьер Рөстәм Нигъмәтуллин тукталды. По отрасли ОПК у нас потребность предприятий порядка 6 тысяч человек. Хәрби сәнәгать тармагына 6000 кеше кирәк. Бу җитди һәм авыр эш. Предприятиеләрдә хезмәткәрләр өчен төрле ярдәм чаралары булдырырга, эшкә урнашканда булышырга, социаль пакет тәкъдим итәргә әзерләр, хезмәт хакларын да күтәрәбез. Казанның дары заводына быел 800 кеше кирәк. Хезмәткәрләрнең эштән китеп килеп торуын исәпкә алганда, бу сан 2000-гә җитә. Кешеләрне кызыксындыру өчен хезмәт хакын күтәрергә җыеналар. Среднемесячная зарплата нашего предприятия составила 72 тысячи рублей. Узган ел безнең предприятиедә уртача хезмәт хакы 72 мең сумны тәшкил итә иде. Быел без аны 92 меңгә җиткерергә планлаштырабыз. Бу 2022 ел белән чагыштырганда 1,5 тапкырга артыграк. Өстенлекле юнәлешләрнең берсе махсус хәрби операциядә катнашучыларга һәм аларның гаиләләренә ярдәм. Ватанны саклаучылар дәүләт фондының Татарстандагы бүлегендә узган ел 11 мең мөрәҗәгать алганнар. Алар хәзер 2500 кеше белән эшли. Основными направлениями нашего взаимодействия на сегодняшний день... Хәрбиләр белән берлектә төп юнәлешләр буенча эш алып барыла. Беренче чиратта социаль акча алырга булышу, шулай ук эшкә урнашырга ярдәм итү. Ветераннарның һәрберсе белән аерым очрашып сөйләшәбез. Эльмира Зарипова 2024 ел гаилә елы булуын исәпкә алып, күп балалы гаиләләргә ярдәм чараларын күчәйтергә кушты. Соңгы 10 елда алар 2 тапкырга арткан һәм 50 меңгә җиткән. Моны социаль ярдәм чараларының нәтиҗәсе диләр. Узган ел министрлык бюджетыннан һәр икенче сум акча күп балалы гаиләләр ихтыяҗы өчен тотылган. Утырыш ахырында Татарстан белән Луганск Халык Республикасының хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыклары хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Татарстан бакчачылары районнарда эшчәнлекне көйләү өчен яңа оешма булдырырга тәкъдим итә. Республиканың бакчачылар берлегеннән аерылып чыкканнар да бар инде. Арадан кара мәче узганмы, әллә бу аңлашылмаучанлык кынамы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. 12 гыйнвар Россия Федерациясе прокуратурасы хезмәткәрләре көне шул уңайдан Татарстан премьер-министры Алексей Песошин мөрәҗәгать юллый. Хөрмәтле Татарстан прокуратурасы хезмәткәрләре һәм ветераннары, республика хөкүмәте исеменнән сезне чын күңелдән котлыйм. Россия прокуратурасына 300 ел. Шул вакыт дәвамында ул гражданнарның хукукларын яклауны тәэмин итә. Бүген прокуратура органнары илебездәге иң мөһим иҗтимагый институтларның берсе булып тора. Алар Россия дәүләтчелеген, законлылыгын һәм хукук тәртибен ныгытуда төп роль уйный. Татарстан прокуратурасы органнарының барлык хезмәтләренә һәм ветераннарына нык сәламәтлек, бәхет, иминлек һәм ватанга хезмәттә уңышлар телим дилә Алексей Песошин котлавында. Фәрит Мөхәммәтшин яңа чакырылышта дәүләт советында калачакмы, юкмы икәнен әлегә хәл итмәгән. Шуңа күрә сентябрь сайлавында катнашуы билгеле түгел. Бүген ул дәүләт советының 2023 елдагы эшчәнлегенә йомгак ясады һәм алдагы ярты еллык планнары белән дә уртаклашты. Фәрит Мөхәммәтшин икътисади чикләүләр чорында яшәүне, бюджет үтәлешендәге кыенлыкларны да искә алды. Парламентның халык белән актив эшләвен ассызыклады. Ел дәвамында 3600 мөрәҗәгать килгән кешеләргә якынрак булу быел да әһәмиятле мәсьәлә. Очрашудан Фәйрүзә Мәҗидова. Сезнең алда отчет тоторга, сезнең сорауларга җавап бирергә тырышырмын. Фәрит Мөхәммәтшин парламент журналистлары белән очрашуын шаярудан башлады. 2023 елның катлаулы булуын билгеләп үтте. СВО йогынты ясый. Депутатлар махсус хәрби операциядә катнашучылар һәм аларның гаиләләренә булышу буенча законнар кабул итә. Гуманитар ярдәм җыюда, аны илтеп тапшыруда актив катнашалар. 2 депутат контракт төзеп СВОга китте. Төп игътибарны сайлаучыларның гозурын үтәүгә биргәннәр. Республика бюджетын кабул иткәндә дә шуны күздә тоталар. Принимая бюджет каждого очередного финансового года, мы обязательно акцентируем внимание на наказах, как он будет в этих программах финансироваться, чтобы достигнуть цели и доложить людям, что эта задача решена. Это и строительство дорог, это благоустройство территории, это и вода. Дәүләт советы законнар кабул итеп кенә калмый, аларның үтәлешен дә контрольдә тота, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Контрольные функции, а это конституционные функции парламента любого субъекта, мы исполняем достаточно, но регулярно. Как выполняется тот или иной закон? Трехуровневый контроль. Моңарчы кабул ителгән кануннарның хукукый нигезен Конституция судына мөрәҗәгать итеп раслап була иде. Үткән ел аңа алмашка Конституция советы оешты. Обратите внимание, все равно мы по-своему пошли пути.
не Конституционный совет при Верховном Совете или там при парламенте, а самостоятельная структура, которая будет принимать и уже принимает решения, обязательно к рассмотрению всеми уровнями, ветвями власти и так далее, и так далее. 2024 Россияда гаилә елы. Күп балалы гаиләләрнең саны тагын да артыр. Ярдәм чаралары кабул ителергә тиеш диде Фәрит Мөхәммәтшин. Рустам Нурлевич тагын әйтеп китте, менә без бу мәсьәләне караганда, ниндидер күп балалы гаиләләрне ярдәм итәргә, жилищными условиями улучшить, решить ряд других вопросов. Все это мы будем думать, обсуждать, и думаю, что объявленный год этому будет способствовать. Быел дәүләт советы депутатлары өчен 6-нчы чакырылыш тәмамлана. Журналистларны парламентны киләчәктә кем җитәкләячәге кызыксындыра. Фәрит Мөхәммәтшиннан вазифасында калу-калмавын сорадылар. Но еще время есть, время покажет. Я человек ответственный, если, значит, потребует ситуация, она непростая. Может быть, и поработаю. Еще раз говорю, решение мною не принято. Как вам обсуждаемая кандидатура Марата Готовича? Отличная. И таких много. Много. В Спасибо. Татарстане много таких подготовленных людей, которые с удовольствием бы продолжили. Парламенттагы очрашу Россия матбугаты көне алдыннан үтә. Фәрит Мөхәммәтшин журналистларга рәхмәтен белдерде. С наступающим профессиональным праздником. Без вас я не вижу деятельности парламента республики. Невозможно эта работа. Желаю вам доброго здоровья, благополучия в наступившем 24 году. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда гаилә кыйммәтләре турында фикер алыштылар. Башкалада Волга экспертлар клубының быелгы беренче утырышы узды. Россия президенты указы буенча агымдагы ел илдә гаилә елы дип игълан ителде. Бүгенге очрашуда демография ил-күләм проектының үтәлешендә карадылар. Шундый 10 очрашу уздырырга җыйналар. Һәммәсе аерым бер проектта багышланачак. Халык саны буенча уңай күрсәткечләр теркәлгән төбәкләр арасына Татарстанда кергән күп балалы гаиләләр саны бездә 50 меңнән артып киткән. Волга экспертлар клубының быелгы утырышында тәүге мәртәбә Луганск Халык Республикасы вәкилләре дә катнаша. Әйтүләренчә, күп балалылар аларда да күбәя, 10 гаиләдә 18 малай һәм кыз үстерәләр. Учитывая эту политическую ситуацию, в которой мы оказались, Бездәге сәяси вазгыятьне исәпкә алганда, гаиләләргә ярдәм, күп балаларга игътибар, бала табуга өндәү бүген һәммәсе көн кадагында тора. это, конечно, очень актуально на нашей территории и в нашем субъекте. Это вопрос, который всегда находится в поле зрения государства, и с учетом того, что мы... Бу мәсьәлә дәүләтнең һәр чак күз уңында. Ил буенча тулы булмаган гаиләләр күпме, аерылышырга җыенганнары никадәр. Ә менә Татарстан күрсәткечләре уңай. Матур үрнәкләрне мисал итеп китерергә кирәк дип саныйм. Андыйлар Татарстанда бихисап. И тем более в Татарстане точно таких примеров очень много, достойных, многодетные семьи, прекрасные семьи, они должны быть ориентирами. Һәм безнең менә тармакны алсак та, безнең министрлык аркылы бюджетыбызда һәр икенче сум ул гаиләгә калдырылган. И бүген без күрәбез, күп балалы гаиләләрнең саны да арта бара. Әйтик, 10 ел элек аларның саны 24 меңе, ә бүгенге көндә 50 200. Но самое главное, что мне, например, по сердцу и по душе... Владимир Путинның Бөтендөнья рус халык соборындагы чыгышы миңа аеруча ошады. Анда ул демографияны алга җибәрүдә мөһим рухи кыйммәтләр кирәклеген искәртте. Әйе, акчалата түләүләр яхшы, әмма тарихтан килгән гаилә кыйммәтләрен финанслар алыштыра алмый. Все, что нам с вами дорого, духовные скрепы, это как раз и есть тот контекст, в рамках которого мы все работаем. Татарстан дәүләт архивына махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең шәхси әйберләрен тапшырырга була. Хәрбиләр турында мәгълүмат туплау һәм һәлак булучыларның истәлеген саклау бурычын Владимир Путин куйган иде. Татарстанда бүгенгә 200 документ цифрлаштырылган инде. Фондта хәрбиләрнең биографиясе, фотосурәтләре, видеоязмалар һәм киемнәре бар. Илебез геройлары турында һәркем белергә тиеш һәм алар хакындагы мәгълүматны яшь буынга тапшырырга кирәк ди архив хезмәткәрләре. Тупланган материаллар нигезендә мәктәп укучылары өчен күргәзмә дә оештырыла. Россия геройлары фото күргәзмәсендә балалар Домир Исламов, Домир Гыйлемханов, Андрей Соколовский, Олег Сорокиннарның батырлыгы белән танышты. Быел шундый күргәзмәләрне республиканың һәр районында үткәрергә планлаштыралар. Иратларның тормыш иптәшләре, балалары безгә килеп, аларның үзләренең документларын безгә тапшыралар. Үзләре турында бик зур күп сөйлиләр. Ниндидер кызыклы дневникларын, китапларын, дәфтәрләрен, шундай әйберләрне тапшыралар. Һәм инде киләчәктә выставкалар аша, китаплар аша, бөтен видео контент, интервьюлар аша без ул аларның турында балаларга җиткерибез дип уйлыйм.
Бүген безнең телекомпания бакчасына ябалак очып кергән аны шомырт агачларына берсендә күреп алалар. Һәрге кыш сүрәтен без белгечләргә дә күрсәттек. Ул соры ябалак булып чыкты. Республиканың күп районнарындагы катнаш урманнарда яши, кеше торган урыннарда да очратырга мөмкин. Ябалакның бу төре Татарстанның кызыл китабына кертелгән. Әмма соңгы елларда аны шәһәрләрдә дә еш күрәләр. Бу исә ерткычларның артуын күрсәтә ди белгечләр. Республиканың табигый байлыклар дәүләт комитетында әлеге кышлар ярдәмгә мохтаҗ түгел диләр. Ул дистәләгән коргага да каршы тора алырлык, әмма ябалак яраланган булса, аны ветеринарларга алып барырга киңәш итәләр. Иртәгә Россиядә яшәүчеләр искечә яңа елны каршы алачак. Бу уңайдан Казан Кремлендә Аждаханы эзләп дип аталган спектакльдә күрсәтәләр. Ул көндезге 1дә башлана, кичке 7дә Boys Band төркеме һәм Салман диджей концерты куя. Ипподромда Чыршы шәһәрчегедә эшли, ярминкә булырга тиеш. Казан гаилә үзәге янында кичке 5тә филармония артистлары, Веселые Волгари төркеме һәм Руслан Риманас Мемнар театрда чыгыш ясаячак. Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында яшәүчеләрне Крылья Советов паркында көтәләр. Кичке 5тә театральләштерелгән тамаша башлана. Бу атнага Татарстан хәбәрләренең иҗат төркеме үз эшен тәмамлый. Хәзер реклама булачак, аннары һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Госпрограмма вновь вернулась. Покупайте новые автомобили «Лада» в январе с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Десерт «Паркур» 219,90 за килограмм. Это победа. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. Требуются сотрудники на прием и распределение товара на складском комплексе Wildberries. Опыт работы не требуется, мы всему вас научим. Скачай приложение WB Job, заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Татар җыр сәнгатенең бүгенгесе һәм киләчәге бер сәхнәдә. Бөек җырчының туган көне. Илһам. 15 февраль. Филармония. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания. С заботой о каждом, с энергией для всех. С добавкой из травурни сушка куры несутся зимой, как летом. Пусть сердце замирает только от радости. Скидка до 24% на проверку сердца и сосудов и море других подарков в Гемотест. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә салкын булачак. Шул ук вакытта явым-төшем туктамый. Хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Арча, Кукмара һәм Балтачта болытлы, кар явачак. Көн дәвамында температура 1 дәрәҗәдә кала. Ул 18-21 градус тәшкил итә. Буа, Апас һәм Тәтештә дә кар. Көндез дә, төнлә дә 18-19 градус салкын була. Чистай, Нурлат һәм Яңа Чишмәдә болытлы, кар явачак. Көндез һәм төнлә температура 20-23 градус салкын. Ярчаллы, Менделеевск һәм Әгерҗедә болытлы, көндез 22-24, төнлә 22-25 градус салкын. Монда бераз кар явачак. Әлмәт, Азнакай һәм Урусуда көндез 22-24, төнлә 23-25 градус салкын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә салкын. Зөядә болытлы, бераз кар явачак. Температура көндез -19, төнлә -18 градус. Болгарда болытлы, урыны белән кар. Көндез дә, төнлә дә 18 градус салкын. Алабугада болытлы, бераз кар. Тәүлек дәвамында 22 градус салкын була. Казанда болытлы һава көтелә. Бераз кар явачак. Көндез дә, төнлә дә температура бер үк, -19 градус. Атмосфера басымы төреклемеш баганасының 747 мм тәшкил итәчәк. Җил көнбатыштан. Аның тизлеге секундына 3 метрдан артачак. Дымлылык 77%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.